الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен аләмнәрне, бөтен дөньяларны юктан бар итүче Аллаһ субханһу ва тааля хәмд сәнбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәнбеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләбездән чыккан сафа шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазына җыйган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, инде бу дөньяда яшәгәндә Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте белән, шул Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән бу дөньяның нигъмәтләре теге һәрбер кешегә үзенең өлеше бирелгән. Кемдер көчле, кемдер көчсез. Кемдер, кемдер сәламәтле, кемдер авыру. Кемдер бай кеше, кемдер ярлы кеше. Кемнеңдер кулы яхшы эшли, кемнеңдер башы яхшы эшли. Һәрбер кешенең үзенең сыйфаты. Һәм ни өчен Аллаһ Тәгалә безгә шулай төрлечә бүлеп куйды? Менә бу дөнья шул тормыш алга барыр өчен. Әгәр дә бөтенбез бер тигез булса идек, бер тигез фәкыйрь, яки бер тигез бай, яки бер тигез акыллы, яки бер тигез сәламәтле, без бер-беребезгә мохтаҗ булмас идек. Һәрбер кеше үзенең тормышы белән яши иде, ничек яши ала. Ә монда җәмәгать без һәр вакытта бер-беребезгә мохтаҗ булып, шул Аллаһ та биргән нигъмәтләрне танып яшәргә тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә аның турында Коръәндә нәрсә ди? Әхум яксимуна рахмата раббик. Әллә алар ди, Алла шул синең Раббының рәхмәтен бүлеп куялар. Шул потлар манда, кемдер бер башлык манда, кем бүлеп куя Аллаһ Тәгалә рәхмәтен? Нахну касамна ди Аллаһ Тәгалә. Аннары җавап бирә, без ди аны бүлеп куйдык ди. Бәйнәхум мәишәтәхум фил хаяти дунья һәм аларның арасында ул нигъмәтләрне таратып куйдык. Алар бу дөньяда яшәр өчен ди. Тормышны алып барыр өчен ди. Ва рафагна бa'дахум фawqa ba'din дараҗат. Һәм кайберләрне ди, бүтәннәргә караганда дәрәҗәләрен күтәреп куйдык ди, кайберләрнең кешеләрнең дәрәҗәсен. Ни өчен? Лияттахиза бa'духум бa'дан сухриян. Алар ди бер-берсенә хезмәт итер өчен. Бер-берсенә ярдәм итер өчен. Бер-берсенә буйсыныр өчен. Ва рахмату раббика хайру мимма яҗмаун. Һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ди, синең Раббыңның рәхмәте ди, бөтен шул алар җыеп алган нәрсәгә караганда хәерлерәк. Кемнеңдер байлыгы бар, кемнеңдер факирлеге бар, кемнеңдер авырлыгы бар, кемнеңдер сәламәтлеге бар. Һәм менә бөтен нәрсәгә караганда бу Аллаһ Тәгалә рәхмәте хәерлерәк. Һәрбер нәрсәдә Аллаһ Тәгалә рәхмәте бар. Һәм кешенең максаты нәрсәдә? Аллаһ Тәгалә каршында менә шул тәкъдирне кабул итеп алып, Шул тәкъдир буенча биргән нигъмәтләрне танып, аннары шул нигъмәтләрне дөрес иттереп файдаланырга. Әгәр дә факир кеше булса, сабыр итергә тиеш. Әгәр дә бай кеше булса, шул байлык белән юмартлык күрсәтергә тиеш. Һәм инде менә шул нәрсәләрне Аллаһ Тәгалә безгә бүлеп куйды. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә бүтән аятта? Валлаху фаддала бa'дакум ала бa'дин фи ризқи фамаллазина фуддилу би радди ризқихим ала ма малакат айманухум. Аллаһ Тәгалә ди, сезнең бер-берегезгә караганда кайберләренең ризыкларын арттырып куйды ди. Фаддала теге фадиләт белән күбрәк биреп куйды. Һәм ди шул кемгә күбрәк бирелде, Үзләренең ризыкларын ни өчен ди бирмиләр үзләренең кул астында булган кешеләргә? Фәхум фихи сәва. Һәм ди шул булган ризыкка алар бөтенесе ди бер тигез. Алар ди шул хакы, хакы бар һәрбер кешенең. Мәсәлән, бай кеше бар икән, аның байлыгында менә янында булган факир кешенең хакы бар. Мәсәлән, янында бер факир күрше яши. Бу кеше бай. Аннары шул факир кешенең факирлеген белеп тә ярдәм итмәсә, кыямәт көндә Аллаһ та сораячак бу кешедән, ни өчен күршегә ярдәм итмәдең? Менә сиңа гөнаһ ярдәм итмәгән өчен. Нәрсәсе бар бу кешенең? Нинди кагылышы бар күршегә? Юк, Аллаһ сиңа, Аллаһ та сиңа байлык бирде. Хәзер син күрше каршында шул байлыкта синең хакым, э, шул күршенең хакы бар синең байлыкта. Алар ди бер тигез һәм Аллаһ та сорый, ни өчен ди, мин бирәм ди бай кешеләргә. Алар ди шул янында булган, кул астында булган кешеләргә өлешләрен чыгармыйлар ди. Кемдер кешеләрне эшләтә, кемнеңдер туганнары бар, гаиләсе бар, бүтән анда танышлары бар, кем мискин, факир. Һәм бу кеше белә. Аның мөмкинчелеге бар, ләкин ул ул мөмкинчелекләр белән файдаланмый, кешеләргә ярдәм итми. Һәм аннары Аллаһ Тәгалә шул аятның ахырында нәрсә ди? Әфә ни'матиллахи яҗхадун? Алар Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне танымыйлар мәллә? Инкар итәләр мәллә? Менә шул күрсәткеч, әгәр дә кеше үз биргән байлыгыннан, нигъмәтеннән өлеш чыгармаса, бу димәк бер күрсәткеч, бу кеше Аллаһ Тәгаләне танымый икәнлегендә. Һәм бүгенге көндә дә җәмәгать, тарихта да менә бу сынауны бик авыр үтәргә. Кешегә менә бу биргән байлыкларны, нигъмәтләрне дөрес итеп файдаланырга авыр. Кеше бераз факиррәк булса, бераз мескенрәк булса, изгелектә тырыша. Өлешен чыгара, акча белән, кеше белән, мәчет тормышында да ул күренеп тора. Ә инде бераз кеше күтәрелеп киткәч, бераз байлыгы арткач, инде аның хәтле өлеше күренми башлый. Хәтта әзәеп тә китә. Әле фәкыйрь хәлдә бер төрле ярдәм итә иде, мәчет эшендә катнаша иде. Баеп киткәч, инде өлеше әзәя яки бөтенләй югала. Ни өчен? Чөнки менә бу сынауны кеше үтмәде. Аның мисалы бар, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында янында Сәгъләбә дигән Әл-Ансари, Ансари дигән кеше Мәдинәдә яшәүче кеше сахаба бар иде, Сәгъләбә. Һәм һәр вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына килеп, һәрбер намазда катнашып, шул беренче сафка Пәйгамбәребез артына басырга тырыша иде. Хәтта аның кушаматы шундый килеп чыкты, э, мәчетнең чыпчыгы яки мәчетнең кышы. Кешеләр арасында шулай бер-берсенә әйтә башлаганнар иде, ана мәчетнең кышы килде. Шул хәтле мәчетне ярата иде. Ләкин фәкыйрь хәлдә иде. Һәм бер заман пәйгамбәребез саллаллаху алейһи янына килде, килеп әйтте: "Эй пәйгамбәр, миңа ди дога кыл. Мин теге бай кешедән булыйм". Һәм пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтте, вәгазь сөйләде, үгетләде, юк ди, сиңа синең хәлең хәерлерәк. Бу инде ризалашып, борылып чыгып китте. Аннары берничә вакыт үтте дә, тагын килде. Эй, пәйгамбәр, дога кыл инде, мин инде теге бер изгелекләр тагын күбрәк кылыйм инде шул акча белән. Шунда пәйгамбәребез саллаллаху алейһи вәсәлләм үгетләде, юк ди, Сәгъләбә сабыр ит, бу сиңа Аллаһ та биргән шундый бер хәл, сиңа бу хәерлерәк. Бу тагын ризалашып, тагын чыгып китте мәчеттән. Аннары өченче тапкыр килде берничә вакыт үткәч. Эй, пәйгамбәр ди, Аллаһ Тәгаләдән ант итәм, әгәр дә баеп китсәм ди, бөтен мохтаҗларга, бөтен кешеләргә ярдәм итеп торам ди. Һәр шул нигъмәтнең байлыгының хакын чыгарам ди. Аллаһ Тәгалә белән ант итәм ди. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм кулларны күтәреп дога кылды инде. Я Раббым, шул Сәгъләбә сахабәгә, дустыма бу дөньяда теләгән нәрсәсен, байлыгын бөтенсен бир дип. Һәм инде бер заман бу бая башлады. Башта сарык килеп чыкты, инде намазга соңрак килеп килә башлады. Инде пәйгамбәрнең артына басмады. Вакыт анда инде беренче саф тулган була ул килгән вакытта. Икенче сафка басты. Аннары тагын соңрак килә башлады. Өченче сафка басты. Аннары тагын соңрак килә башлады. Арткы сафка басты. Аннары вакыт тагын азайды. Илә белән икендегә генә килә башлады. Биш намазга килә иде. Илә белән икендегә генә килә башлады. Аннары тагын байлык күбәйде. Анда сарыклар, анда дияләр күбәйде, чүлгә чыгып китте. Инде җомгага гына күренә башлады. Аннары бер ничә вакыт үткәннән соң бөтенләй югалды бу. Хәтта пәйгамбәребез шулай сахара белән җыелганда әйтә иде, Сәгъләбә күренми ди. Сәгъләбә кая ди. Һәм инде шул вакыт үткәч, зәкәткә әмер килгәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм җибәрде э, зәкәтләрне җыючыларны шул мусульманнар арасыннан җиреп чыгыз көтүчеләрдән, анда 120 сарыктан бер салык, анда ничә 5 диядән бер дия, өлешен чыгарсыннар мескеннәргә дип. Һәм болай барганда Сәгъләбәнең шул көтүенә барып җиттеләр. Зур гына бер көтү, дияләр, сарыклар. Һәм шунда әйттеләр, менә шундый әмер килде, менә сиңа түләргә кирәк. Эй, бу ачуланды. Ничек инде моны түлим? Бу инде нәрсә тагын уйлап чыгардыгыз? Бу каян инде нинди бу налог килеп чыкты? Юк дим, түләмим ди. Уйларга кирәк ди. Барыгыз пока җиреп чыгыгыз, кайтушлый тагын кереп чыгырсыз ди. Аннары бу инде җиреп чыктылар, җыйганын җыйганнар, кайтучы тагын керделәр. Бер риваять буенча ул әйтте, юк, түләмим, китегез моннан. Икенче риваять буенча иң мискен, иң авырый торган диясен чыгарып биргән. Һәм инде булар әйтте, юк, шуның хәтле дия булгач, сиңа фәлән-фәлән дияне бирергә кирәк ди. Бу бер мискен дия зәкәттән китми. Һәм бу әйтте, алайса бер нәрсә бирмим. Алмасагыз, моны бүтән бер нәрсә бирмим. Һәм инде шунда борылып киттеләр булар, бер нәрсә алмыйча. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына килеп, инде бу сәләбәнең шул тормышын, хәлен, сүзен сөйләп бирделәр пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә. Һәм инде шунда Аллаһ Тәгалә аерым бер аят иңдерде. Ва минхум ман ахада Аллаһ ла ин атана мин фадлихи ланатасаддак ланасаддаканна ва ланакунанна минас салихин. Һәм аларның арасында бар шундый кешеләр ди. Алар Аллаһ Тәгалә белән ант итәләр. Әгәр дә безгә Аллаһ Тәгаләнең фазыйләте, шул дөньяның байлыгы бирелсә, һичшиксез без садака биреп торырбыз. Һәм без ди изге кешеләрдән булырбыз шул байлыкны файдаланып. Фәләммә атаху мин фадлихи бахилу бихи. Ләкин ди кайчан Аллаһ Тәгалә аларга бирде шул фазыйләтеннән, шул байлыкларын күбәйтте, зурайтты, алар ди саранлык күрсәттеләр. Алар саран булдылар ди андый кешеләр. Ва таваллау ва хум мугридун. Һәм ди алар инкар иттеләр. Шул сүзләрне, менә шул садакаларны бирергә кирәк икәнлеген инкар иттеләр. Алар ди үзләренең шул битләрен бордылар ди. Фаақабахум нифакан фи кулубихим. Һәм шуның өчен ди, менә башта аларның ниятләре бар иде. Аллаһ та ризалыгы өчен баеп китәм, садакаларны бирәм, зәкәтләрне түлим, ләкин эшләмәде. Һәм шуның өчен ди, Аллаһ Тәгалә аларга газап иңдерде. Аларга җаза иңдерде. Нинди? Аларның йөрәкләрендә ике йөзлек урнаштырды ди. Нифакан ике йөзлек. Илә яуми ялкаунаху бима ахлафуллах. Һәм ди ул ике йөзлек кайчанга хәтле була? Кыямәт көненә хәтле ди. Шул көнгә хәтле булачак ул күңелләрендә ике йөзлек Аллаһ Тәгалә белән очрашканга кадәр. Бима ахлафуллаха ма вагадауху ва бима кану якзибун. Һәм ди Аллаһ Тәгалә алардан сорачак ди. Менә шул Аллаһ Тәгалә каршында баскач, сез Аллаһ Тәгалә исеме белән ант иттегез. Аллаһ Тәгалә исеменә ант иттегез. Ләкин ди шул антта ялган сөйләдегез ди. Ялганга чыгардыгыз ул сүзләрне. Әйткән сүзләрне үтәмәдегез ди. Менә шул инде Аллаһ Тәгаләнең җәзасы, әгәр дә кеше менә байлыкка кызыгып китсә, шул байлык минеке генә, минем генә хакым бар, мин генә эшләдем, мин генә аның өчен тырыштым, беркем минем байлыкка кермәсен, хәтта туганнар белән араны эзә башлыйлар, анда э, бүтән танышлар белән араны эзә башлыйлар, шул акчаларын саклар өчен. Өлешләрен чыгармас өчен, беркемгә ярдәм итмәс өчен, менә андый кешеләргә Аллаһ Тәгалә әйтә, күңелләргә икейөзлек салам ди. Икейөзлек. Ә икейөзлек җәмәгать Аллаһ Тәгалә каршында иң түбән дәрәҗә. Менә җәһәннәмдә иң түбән дәрәҗәдә икейөзлекле кешеләр булалар. Хәтта ышанмаган кешеләр әле аларның җәһәннәмдә дәрәҗәләре аның хәтле түбән түгел, ә инде икейөзле кешеләр җәһәннәмдә иң көчле газапта, иң э, шул җәһәннәмнең иң асында булырлар җәмәгать. Шуңа күрә менә без ул сынауларны үтик җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә әлхәмдүлилләһ елдан ел, көннән көн нигъмәтләрне күбәйтеп бара, тормышларыбыз яхшырып бара. Һәм менә инде шул нигъмәтләрне Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне без файдаланып, инде шул өлешләрне чыгарып, ул нигъмәтләр Аллаһ Тәгалә биргән мөмкинчелекләр безнең шул җәннәттәге дәрәҗәне үстерүче нигъмәтләрдән булып торсын. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم نفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو جواد الكريم وسميع الدعاء.